Хәзер эфирда парламент хәбәрләре. Алар белән сезне минем коллегам Ойзилә Батырханова таныштыра. Исәмісіз эфирда парламент хәбәрләре. Узган атнаның төп сәяси вакыйгасы Бердәм Россия партиясының Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидатлар сайлау буенча алдан тавыш бирүе. Якшәмбе көнне республикада Дәүләт Думасына депутатлар сайлауда алдан тавыш бирү өчен 557 хисап участогы ачылды. Алар кичке сәгать 8-га кадәр эшләде. Сайлаучылар федераль һәм бер мандатлы округлар буенча кандидатлар фамилиялар күрсәтелгән 2 бюллетень тутырды. Мөхәммәтшин тавыш бирергә 18-нче башкала мәктәбенә килде. Татарстандагы Бердәм Россиялеләр башлыгы фикеренчә, алдан тавыш бирү юлы белән сайлау халык ышаныч күрсәткән кандидатларны төп сайлауларда исемлеккә кертү мөмкинлеге бирә. Алдан тавыш бирү әле ул җомгаклап бирү дигән сүз түгел. Ул менә шушы алдан бу актив катнашучыларны сайлауларда үзенең теләкләрен белдерү һәм халыкның карашын аларның кандидатураларына. Бик кирәк эш дип табам мин моны. Бүтән партияларның моның белән кызыксыналар. Менә коммунистлар да, Жириновский партия ЛДПРда миңа килеп сорадылар, ничек оештырасыз, ничек иттереп, күпме вакытыгызны ала бу әйбер кирәк микән? Аннары матди ягында сорыйлар. Нигә дигәндә монда ниндидер матди яктан ярдәм дә кирәк итәргә. Шу сайлауларга без бит бюллетеннәрне дә үзебез акчабызга республикадан бюджетыннан, партия бюджетыннан ике телдә, урыс һәм татар телендә бюллетеннәрне бастырып чыгардык. Праймеризда катнашу өчен республикада 96 кандидат теркәлгән. Бу 2016 елгы сайлауларга караганда 2 тапкырга диярлек күбрәк. Барлык теркәлгән кандидатларның яртысы диярлек 40 яшьтән яшьрәк кешеләр. Көн дәвамында төбәк оештыру комитеты җитәкчесе Юрий Камалтынов шәһәрләр һәм районнар белән элемтәгә керде. Татарстан халкы шулай ук электрон тавыш бирүдә бик актив катнашты. Сентябрь аенда Дәүләт Думасына сайлауларда Бердәм Россияны тәкъдим итәчәк кандидатлар исемлеге 19 июньдә партия съездында раслана. Нурлатта авыл җирлекләрендә активлыкны арттыру, хуҗалык итүнең кече формаларына булышу мәсьәләләренә багышланган йомгаклау киңәшмәсе узды. Республика районнары авыл җирлекләре башлыклары, фермерлар һәм Чулман аръягы территорияләрендәге шәхси ярдәмче хуҗалыклар вәкилләре фермерлыкны үстерү тәҗрибәсе белән танышты. Ә пленар утырышта шундый зона очрашуларына йомгак ясалды. Менә бу үзендә җитештерелгән продукцияны эшкәртү буенча кече комплекс. Нурлат сөте хуҗалыгында үгезләр симертәләр, ашлык үстерәләр, маллардан сөт савалар. Сөт цехында көн саен 15 тонна сөт эшкәртеп, 12 төр продукция җитештерәләр. Әле яңарак кына ярым фабрикатлар һәм ит продуктлары җитештерү цехы ачылган. Анда тәүлегенә 5 тоннага кадәр ит эшкәртелә. Үзләре үк икмәк, күмәч тә сала, шушы көннәрдә биредә чиста су тутыру цехы да эшли башлый. Буларның барысы да Нурлат ягы гомуми бренды белән гамәлдә була. Нурлат районы республиканың Чулман аръягы районында зур агробизнес өлкәсендә генә түгел, ә кече авыл хуҗалыгы предприятиеләрен үстерү буенча да лидерларның берсе. Биредә тудырылган шартлардан нәтиҗәле файдаланып эшләргә күнеккәннәр. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга фермерлар, хуҗалыклар, зур булмаган предприятиеләр продукциясе тәкъдим ителде. Авыл җирлекләрендә активлыкны көчәйтү мәсьәләләрен ахырдан пленар утырышта тикшерделәр. Фермерлар авыл җирлекләре башлыклары күтәргән күп кенә мәсьәләләр оператив рәвештә хәл ителгән. Әйтик, минем субсидиялар системасы эшли башлаган. Ул бер атна дәвамында дотациялар алу өчен кирәкле белешмәләрне үзе формалаштыра. Хәзер ярдәм төрләре аз түгел. Акча, савым сыерларын асрауга кече фермерлар төзүгә бүлеп бирелә. Азык үзәкләре төзелә. Эшлекле активлык ашлык үстерү һәм терлекчелектә генә түгел. Татарстанда 2025 елга кадәр авыл территорияләрен комплекслы үстерү федераль программасын гамәлгә ашыруның беренче ел нәтиҗәләре уңышлы гына бара. Фәрит Мөхәммәтшин җирлек башлыкларына урыннарда булдыклы кешеләр табып, аларга ярдәм итүнең барлык чараларын аңлатуны тагын бер кат сорады. Дәүләт Советы рәисе 4 зона очрашуына йомгак ясады. Республикага яхшы традицияларга кирип китте. Менә шушындый яз башында чәчү алдыннан быел инде әзрәк соңгарак та калдык. Үзебезнең җирле үзидарә органнарының җитәкчеләре белән, эшмәкәрләр белән авылда яшәүче очрашып, уртага салып,
фикер алышу. Инде менә 4-нче площадкада дип әйтик, Норлат районында бүген күрсәттеләр дә, карадык та, бик нәтиҗәле сөйләшү дә булды, тәкъдимнәр дә булды. Иң яхшы нәтиҗәләргә ирешкән авыл җирлекләре, шәхси ярдәмче хуҗалыклар, гаилә фермалары һәм кооперативлар дипломнар, акчалата премияләр алды. Нурлатка сәфәре барышында Фәрит Мөхәммәтшин киләчәк балалар иҗаты үзәгендә дә булды. Бу яшь буынга төрле өлкәләрдә үз сәләтләрен ачу, күрсәтү өчен уникаль мәйданчык. Судно модельләре остаханәсе, чүлмәк ясау эше, патриотик хәрәкәт, театр студиялары, хәтта үз мультстудиялар да бар. Балалар парламент башлыгына Габдулла Тукай әсәрләре буенча куелган беренче мультфильмны күрсәтте. Ә кайбер нурлатлылар өчен бу көн озакка истә калыр. Алар яңа фатир ачкычларын алды. 3 катлы йорт нефть тармагы хезмәткәрләре өчен социаль ипотека буенча төзелгән. Фәрит Мөхәммәтшин яңа фатирга күченүчеләрне котлады. Һәр кайсына бәхетле гаилә тормышы теләде. Бүгенгә менә шулар, парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз.